Урамда 30 градус салкын, алар көңелен очрашу шатлыгы җылыта. Монда Казанның артиллерия училищесын тәмамлаучылар җыелды. Элекеге курсантлар, бүгенге офицерлар. Училище төрле елларда алар өчен тормыш мәктәбе була. 1941 елда ачылган хәрби уку йорты исемен, эш юнәлешен берничә тапкыр алыштырып, 2011 елга кадәр эшли. 80 еллык тарих турында бүген яңартылган мемориал комплекс искә төшереп тора. Бу урынга танылган пушкаларны кире кайтардылар. Училище всегда выпускало профессионалов. Училище һәр вакыт югары дәрәҗәдәге профессионаллар әзерләп чыгарды. Үз хәрбиләре, каһарманнары белән горурланды. Казанда ачылганчы училище Чиләбедә оеша, анда авиация механикларын әзерләгәннәр. 40-нчы еллар ахырында белем йорты Казанга күченә. Монда ракета гаскәрләренә хәрбиләр әзерли башлыйлар. Уку йорты өчен яңа чор башлана. На моих глазах Минем күз алдымда училище кеше составтагы өчү мәктәбеннән фәнни советы булган югары уку йортына әверелде. Анда югары гыйльми дәрәҗәле күп офицерларыбыз эшләде. В училище поставлялась и изучалась сложнейшая техника. Училищеда без иң катлаулы заманча техниканы өйрәндек. Мин эшләгән чорда гына 5 ракета алышында алар укыту өчен безгә килә торды. Училищеның 80 еллыгына багышланган зур концерт Сәйдәш мәдәният үзәгендә дәвам итте. Ул башлаганчы файда һәркем үз истәлекләрен яңарта. Менә бу үз вакытында инде бу училищене бетереп хезмәттә итәсе булды. Шул вакытта үз вакытында кайтып монда укыттым да, монда адъюнктураны бетердем, шуның өчен диссертацияны якладым. 90-нчы елларда илдәге үзгәрешләр дулкыны училищега да кагыла. Монда ракетачылар урынына артиллериячеләрне әзерли башлыйлар. благодаря нашему профессору, преподавательскому составу. Безнең укытучылар туплаган база ярдәмендә без ракета училищесыннан артиллерия училищесы ясый алдык. Бу бик зур хезмәт иде. Казан артиллерия училищесы 10 ел элек ябылса да, аның тәмамлаучылар уку йортын онытмый. Киләчәктә алар музей булдыру турында хыяллана. Анда уку йортының гимн сүзләре дә язылып эленәчәк, әлегә ул күңелләрдә саклана. Фәйрүзә Мәҗитова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.